Бүгінгі қонағыбыз мақтаулы исемдер болған жыршы да нәфис сөз тасыда түгел. Ол өзін түрлікке сынап қараушы, ізленушен, энергиясы ташып тұрған, көңіліндегі бұршу қафаларыны ішкірсіз мүлайым елмайу білән қуып таратырға сәләтлі ханым. Сөзім Алия Мүбәрәкова турында. Алия, хош келдің. Неше хәлләр, неше кәйфләр? Сәмсіз. Кәйфләр әйбәт. Аллаға шүкір, менә тагын очраштык. Әлбәттә, мин бик шат сине күрүемә. Рәхмәт, мин дә шулай бик шат. Алия, баштан ук турыдан бәріп сұрайсы келген сұрауым бар. Сен кім үшін ядасың, кім үшін башқарасың өзіңнің жырларыңны деп башлайым әлі сөзімді. Бұл шындай қызық сұрау. Менә мин өзімнің ижад жолымны башлағанда, мұның турында һич тә уйламаган идем. Жырлар алар күңелдән килә, һәм нидер үзеңнең тормыш халәтеңнән чыккан жырлар, кем өчендер дип син аны язмыйсың, менә аның турында җырлыйсың килә, һәм ничектер сүзләр языла, көй языла, һәм нидер яңа жырлар туа. Менә бүгенге көнгәчә әле бу сорауны биргәч тә үземнең нидер аудиториям кем өчен мин язам дип мин төгәл генә әйтә алмыйм. Чөнки жырларның төрлесе бар, һәм алар кайсыдыр олырак кешеләргә ошый, кайсыдыр яшьләргә якын килә. Шуның өчен төгәл генә әйтә алмыйм бит, Ринат. Менә шуңа күрә сорауым да, Алия, чөнки һәрбер жырыңны тыңлаган сайын ниндидер алар барысы да төрле стильдә яңгыраган шикелле, шәхсән үземә тамашачылар да минем килешәләрдер. Менә үзеңнең жырлау алымыңны ничек атыйсың дип тә сорыйсы килгән имеме, белән инде стильгә кертәсеңме синларны, белән инде киштәләргә бүлеп карыйсыңмы? Чөнки тавышың яңгыравык, иркә, беренче ноталардан инде синең башкаруыңны танып алабыз. Менә шуңа күрә ничек бүләсең үзеңнең жырларыңны, нинди стильгә кертеп карыйсың? Айрым нидер бер стильне гына сайлап җырлыйм дип әйтә алмыйм. Менә тапшыру башында юкка гына әйтмәдегез, үзен эзләнүчән кеше дип әйе, мин чынлап та әле үземне эзлим дип әйтә алам. Чөнки бер яктан ниндидер тормыш турында җырларга ашыйм миңа. Шул ук вакытта менә быел үзем өчен эксперимент рәвешендә мәхәббәт турында яңа төрле җырлар җырлап карадым, һәм миңа бу ошый. Һәм менә мин әле үземне шундый эзләнүчән кеше дип эзлим әле мин үземнең стильне. Безнең татарда бик еш кына әйтә торган шундый сүзләр, фраза бар, сүзсезмә, йөрәктән чыккан җырлар гына тамашачының йөрәгенә барып җитә ала дияргә яратабыз. Бүген тамашачы кабул итеп яратып өлгергән җырларың менә синең тормыш фәлсәфәңне чагылдыра дип әйтә алабызмы? Менә моның турында әйткәндә, чынлап та иң беренче минем язган җырлар, алар ничектер шулай бик якын итеп, зур итеп кабул ителмәде. Алар чынлап та минем үземнең йөрәгемнән, тормыш фәлсәфәсеннән чыккан җырлар иде, ләкин барлык кешеләр дә аны аңлап бетермәде. Менә татар эстрадасындамы, бәлки бүтән эстрадада бардыр инде, ул нидер таләпләр бар. Син инде әзрәк таныласың килсә, үз урыныңны билисең килсә, әзрәк шушы эстраданың таләпләренә дә буйсынырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм инде әкрен-әкрен ничектер үзеңнең тамашачыңны яулап, шуннан соң гына инде әзрәк үз стилеңне дә кертеп китерергә буладыр дип уйлыйм мин. Димәк, син башкарган барлык җырлар да синең күңел халәтеңне чагылдырып бетерми. Бүтүнесе дә димәс идем, тырышабыз инде, ул бит күңелдән чыкмаса, аны җырларга да авыр шулай бит. Ләкин менә эксперимент рәвешендә төрле җырлар җырлап карыйсың. Ләкин менә эстрада бар әзрәк үзенең таләпләрен куя, һәм инде бу агымда эшлисең килсә, бара әзрәк аның таләпләренә буйсынырга туры килә. Алия, җырларыңны тыңлаганнан соң шундый бер фикер килеп туа. Син бүтән кимчелекләре, хаталары белән яратасыңдыр шикелле дөньяны, тормышны. Шуннан да шулаймы беренчедән, әйме? Һәм инде менә тормышны ярату тәрбиядән киләме, балачактан ук, әллә инде син моңа яши килдеңме? Монда барысы да бардыр инде, Ринат. Тормышны ярату, ул балачактан да килә, әти-әни биргән тәрбиядән дә килә инде ул, аннан башка булмый, чөнки алар сиңа биргән мәхәббәттән синең дә тормышка мәхәббәт уянадыр дип уйлыйм инде. Һәм инде тормышның кимчелекләрен ярату, инде ул әкренләп тормыш тәҗрибәсен җыя бара, шулай туадыр дип уйлыйм, чөнки күп ситуацияларны үзгәртеп булмый бу тормышта. Ничек бар шулай кабул итәргә туры килә, шуның өчен үз-үзеңне тынычландырып,
булган тормышыңны кайбер вакытта менә шулай кабул итеп алга таба яшисең. Җырларымда да бу чагыладыр дип уйлыйм инде, үземнең ничектер аралашу вакытында да сизеләдер инде. Тормышны ничек бар шулай яратырга кирәктер дип уйлыйм мин. Син тормышны яратсаң, ул да сине ярата, сизә, барыбер сиңа үзенең дир бүләкләрен бирә ул дип уйлыйм мин. Позитив таратсаң, тормышта сиңа Әйе, елмая, чынлап та шулай. әгәр дә инде гел моңсуланып торсаң, тормышта сиңа шулай ук җавап бирәчәк. Әйе, шундый кешеләр дә очрый чынлап та. Ул менә юлны башласаң, ничек башлыйсың, шундый кешеләр очрый чынлап та. Моңа көн саен мин ышанып яшим, Аллага шөкер. Димәк, ниндидер бер борчу, мәшәкатьләр, хәсрәтләр килеп туса, син инде шулай булырга тиеш икән, шулай булачак, без моны үзгәртә алмыйбыз дип, башыңны гору тотып, алга таба атлауны дәвам итәсең. Ниндидер авырлыклар килеп чыкса, әгәр дә мин гел аның турында уйлап йөрим икән, аның белән проблема чишелми. Ул тагын да катлаулырак тоела башлый. Менә кайбер вакытны ярар, тынычлан әле. Бу бит әле дөнья бетмәгән дип үземне тынычландырып куям дагын, ничектер үзеннән үзе чишелеп китә. Шуның өчен менә шушы стратегия белән яшәргә тырышам әле мин. Аңлашылды. Безнең бүгенге вазгыятьтә бит инде интернет, социаль челтәрләр заманы һәм инде шушы вазгыятьтә популярлык казану ниндидер авырлык тудырмыйдыр шикелле. Шәхсән синең иҗади эшчәнлегендә менә шушы интернетның, челтәрләрнең уңай һәм тискәре яклары бармы? Аерып карый аласыңмы? Уңай яклары да бар, тискәре яклары да бар. Уңай яклары күбрәктер дип уйлыйм, чөнки хәзерге вакытта ул безнең өчен шундый җайлы реклама усулы, шулай бит безнең менә мин алып баручы буларак та, җырчы буларак та үземә реклама ясарга бик җайлы площадка дип уйлыйм, ләкин мин бик арам ул социаль челтәрләрдән, чөнки алар хәзер бик күп төрлесе, бөтенесен тигез итеп алып барырга кирәк, һәм инде монда инде башка кеше ярдәмнән башка булмый. Мин шуның өчен үземә быелдан инде ярдәмгә кешеләр алдым, миңа ярдәм итәләр, чөнки мин үземне шундый блогер димәс идем, гел менә һәрбер атлаган адымымны төшереп мин алай булдыра алмыйм, ул бик ардыра, һәм миңа алай кызык та түгел. Күбрәк үземнең менә иҗат белән бәйләнгән, эш белән бәйләнгән моментларны куярга тырышам инде. Күп кенә тамашачыларыбыз бит инде социаль челтәрләрне алып бару бернинди авырлык тудырмый, җиңел, юк эш дип уйлыйлар. Бу чыннан да дөрес әйткәндә авыр хезмәт. Юк, авыр. Минем өчен белмим, мин яратмыйм менә шулай гел телефон белән йөрергә, бөтен нәрсәне төшерергә, теге кеше ашар алдыннан туктагыз, мин төшерим дип алай яратмыйм мин. Нәремнән начар ягына килгәндә, социаль челтәрләрнең шунысы бар, менә син шундый депрессиядә булган вакытта, синең ничектер эшләрең бармый, аннары телефонга кирип китәсең дә, карыйсың, тегендә тормышы бәрә теге кешенең, яңа җырлар яздырган, клип яздырган, рәхәтләнеп яши, теге ял итәргә барган. Синең бу җырың булып чыкмады, ял итәргә акчаң җитмәде. Менә утырасың инде шунда. Менә ул синең депрессияң, әгәр дә синең психикаң слаб икән, ул сине тагын да босырга шундый бер усул. Шуның өчен күңелләр күтәренке булмаганда мин гомумән кирмим социаль челтәрләргә, аннары тагын да минем тормыш вообще булмаган икән дип уйлый башлыйсың. Шуның өчен менә шундый начар ягы бар. Менә җырчылар өчен уңай ягы социаль челтәрләрнең бу реклама урнаштырырга, үзеңнең эшләгән иҗат җимешләрен чыгарырга, тамашачыга җиткерергә бик тиз генә юл булса, усул булса дип әйтик, тиз усул. Тамашачы белән җырчы арасындагы менә шушы дистанцияның якынаюы бу җырчы кешегә, артист кешегә начар йогынты ясый дип уйлыйсың, әллә инде Монда кем ничек карыйдыр инде. Миңа ясалар, мин һәр вакытта да җавап бирәм. Миңа әле шуның хәлдә теге күп язалар дип әйтә алмыйм. Язган кешеләргә җавап бирергә тырышам. Мин үзем аралашырга бик тә яратам. Шуның өчен минем өчен бу яхшы. Нәрсә язалар язылышлар әйтегез әле? Төрлесен язалар, менә шундый бер язылышым бар, ул миңа һәр җомга көнне, изге җомга көннәре белән сезне дип шундый матур иттереп шигырь юллар яза. Шуны укыйм да, мин шушы абыйга да кирәк икән бит әле дим дә, күңелләрем күтәрелеп китә инде. Мин теге йөрәкләр, сердечкалар җибәрәм инде аңа. Хейтерлар да юк түгел бит инде, сиңа язлармы? Менә бу җырың начар булган, бу костюмың, бу күлмәгең, прическаң ганда шамый, былай киенәләр инде дип, мондай җырлар инде дип. Язалар инде, язалар. Аларга җавап бирмим. Җавап бирмим. Нәрсә җавап бирим инде мин аларга? Аларның фикерләре шулай уйлыйлар икән, уйласыннар инде. Нәрсә дип әйтәсең инде аларга? Мин идеаль кеше түгел, үземне камил кеше дип уйламыйм. Кемгәдер минем образ ошый, кемгәдер ошамый. Шундый ягы да бар. Алия, син әни кеше, хатын,
үзеңә кайсы Алия күбрәк ошый? Өйдәге әни булган Алиямы, әллә инде сәхнәдәге менә шундый җырчы булган Алиямы? Менә җәй көне шунда кызу иде, эш күп иде, туйлар, мәҗлесләр, менә ул вакытны мин күбрәк гел шул алып баручы җырчы Алия идем инде. Һәм инде көзгә таба бераз туйган идем андый Алиядән. Менә әни Алияны сагынган идем инде. Сентябрь аенда инде зирәк эшләр кимегә, җиңелрәк булып киткәч, менә ничектер өйдә балалар белән бергә вакыт уздыру, алар белән бергә каядыр чыгу, андый вакытларда сагындыра. Мондай Алияны да яратам, мондай Алияны да яратам. Теге икесен бергә кушсаң, менә идеаль Алия була инде. Яратам менә шундый. Чөнки мин эшсез дә утыра алмыйм, ләкин балалар белән дә вакыт уздыру кызык инде ул. Әйдәгез бераз гына фәлсәфәгә бирелик тә, бүгенге татар хатыны нинди ул дигән сорауга Алия Мөбәрәкованың җавабын ишеттек әле. Татар хатыны бик көчле хатын инде ул. Безнең менә Татарстанның шундый матур итеп гөрләп яшәве, һәрбер авылларыбызның шундый матур булуы, әлбәттә инде ир-атларның да эше, ләкин иң беренче чиратта ул хатын-кызның да зур тырышлыгы дип уйлыйм мин, чөнки без инде мин үземнән генә чыгып әйтмим инде. Мин үземне шундый прям идеаль татар хатын дип әйтә алмыйм. Менә өйләре дә ялт иткән, эшләре дә, эшкә дә җитешәләр, балаларын да, оныкларын да карарга җитешәләр, бакчаларын да карарга җитешәләр. Ул бит инде бик зур көч, шулай бит. Минемчә татар хатыны ул бик көчле хатын, һәм алар бик талантлы инде. Бик яхшы. Балалар медиа киңлектә сирәк күренәләр. Сезнең бу махсус шулай эшләнеләме? Әллә инде ниндидер тәрбия чарасы буларак шулай тотасыз үзегезне, һәм балалар телевизордан әниләрен күргәч нәрсә дип әйтәләр гадәттә? Улымның бер дә исе китми, әни монда, әни түгелме? Теге иптәш дуслар әзрәк нәрсәдер әйтсә, "О, әни менә синең җырыңны тыңлыйлар әле бүген шунда дип әйтәм. Ярар, шадымсың, нәрсә дип әйтәләр? Әйтәләр инде шунда. Исе китми аның. Кызыма, аңа кызык ул телевизордан булганда дагы инде минем җырларны куйсалар дагы чыгып җырлый, тыңлый, карый, социаль челтәрләргә мин аларны бик куймыйм, кирәген тапмыйм. Әйтәм бит, минем күбрәк эш белән бәйле моментлар инде социаль челтәрләрдә, шуның өчен ничектер менә шулай булып китте. Элегрәк төшерә идем, хәзергә ничектер кызыгып беттеме, ләкин или җитешмиме, шунда әйтә алмыйм. Ничектер алар хәзергә юк анда. Тормыш белән язмыш бирелгәндә, һәр кешегә Ходай кушканча, алда тагын ниләр күрәчәген, белеп булмый аны узмыйча. Дөнья мәшәкате безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бик рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дип ата. Балаларны тәрбияләгән вакытта ниндидер таләпләр куела сезнең тарафтан, әти-әниләр тарафыннан балаларга? Берәр инде методичкагыз бармы дип сорыйсым килә, һәм инде эшкә өйрәнеп үсәләрме хәзерге замана балалары? Эшләгән өчен акча сорамыйлармы әти-әниләрдән бар андый балаларда? Бар андыйлары да. Тәрбиягә килгәндә иң беренче, иң мөһиме минем өчен шундый баналь әйбер инде ул, бөтен кеше аны әйтә инде, чын кеше тәрбияләү инде. Менә чын кеше тәрбияләүнең минем үземнең критерийлары бар. Иң беренче чиратта алар үз тормышлары өчен үзләре җаваплы булырга тиеш. Чөнки кеше һәрбер үзенең эше өчен, үзенең адымы өчен үзе җаваплы булырга тиеш. Һәм менә анары инде башка кешеләрне рәнҗетмәскә. Мин һәр вакытта да менә алар үзара уйнаганда дагы бер йылышып уйныйлар да, берсен рәнҗетәләр, уйнамыйлар. Мин инде гел шундый моментларга туры килсәм, туктатып, менә син аның урынында булсаң, сиңа ничек булыр икән дип аңлатырга тырышам. Аңлаган вакытта аңлыйлар инде. Менә кызым аңа 5 яшь кенә әле. Ул аңлаган рәвеш китерә инде, аңлыймы юкмы белмим. Менә улым инде аңа 10 яшь тулып китте. Ул әзрәк теге сүз көрәштерә башлый инде, үзенең дөрестлеген әйтә башлый. Ләкин инде менә балаларга минемчә юнәлеш күрсәтә белергә кирәк, әти-әнигә юнәлеш бирергә кирәк. Әйтәләр инде хәзерге балалар үзләре ничектер иректә, үзләренчә развиваться итәргә тиеш диләр. Ләкин барыбер әти-әнинең төп эше ул балаларга юнәлеш бирү. Чөнки аларның бары психикалары бик шундый теге слабыйрак димме соң балаларның. Алар гел телефонда утырсалар, барыбер төрле өлкәләргә кирип китергә мөмкин. Әмма әти-әни бары һәрбер нәрсәне аңлатырга тиеш. Бу ничек булай? Мәсәлән, улым хоккей белән шөгыльләнә инде. Ул миңа
теге елдан әйтә, нәрсәгә ул миңа, мин орам, туйдым дидер. Мин аңа шул интернетны ачтым да күрсәттем. Менә ул, менә бу хоккеист. Күрәсеңме, ул хәзер ничек яши? Менә аның нинди гаиләсе, менә аның нинди йортлары, машиналары дип күрсәтәм инде. Менә ул беләсең, үзенә 5 яшь булганда көн саен иртәнге 5-тә торып, 2 сәгать шунда барган, тренироваться иткән, аннары кайткан, аннары мәктәпкә барган, шулай сөйлим. Менә ул армаган, ләкин хәзер ничек яши дип күрсәтәм дә инде. Аңа ул менә шундый стимул була инде. Менә быел хәзер инде ул аны аңлый, ни өчен аңа хоккей кирәк. Белмим, дөресме, дөрес түгелме, ләкин аның да юнәлеше бар инде. Ул аңлый, нәрсә өчен аңа кирәк. Белемең буенча укытучы икәнен әллә күренеп тора. Хәзер үзем мәктәптә эшләмәгәч, чисто балаларымда гына тренироваться итәм, балаларны тәрбиялим. Алия, атна сайын туйларга йөрисең, алып барышы бит инде син. Банкетлар, мәҗлесләр, туйлар, никахлар. Әйдәгез әле менә искә төшереп китик әле үзеңгә тәкъдим ясалган көн. Менә кияүгә чыгарга җыенган көннәр ничегрәк булды? Бераз гына беренче ел арткарак кайтып килгән. Ринат хәзер шундый больной нотага бастыгы димме? Минем бит булмады андый көн, менә тәкъдим ясаган көн булмады ул, беләсезме? Ничек алай? Ну, менә минем ирем хәрби кеше, без аның белән 5 яшь ара, безнең инде ул мин укыганда ук читкә киткән инде. Безнең өйләнеш чәчәгебез шулай үзеннән үзе килеп чыкты да, андый көндә булмады инде. Өйләнешкәч бер 2 ел узгач минем эчем пыша башлады инде, теге күренә башлый бит инде матур итеп тәкъдимнәр ясыйлар. Минем эчем пыша башлады. Син миңа булай ясамадың матур итеп тәкъдим дип инде. Ул мискин йөргән дә инде шул бер тапкыр безнең Күкмарда шундый матур тау бар бит инде, шунда алып менеп, миңа үземә пикник ясады да, балдагымны салдырды дагын туй балдагымны, карыйм әле ди балдагын ди, безнең размерлар бер микән ди. Алды да, яңадан шул балдакны кулга киертте дәген. Син гомерлеккә минем белән яшәргә әзерме ди. Анары карап торды. Менә шундый тәкъдим ярыймы сиңа? 2 ел узгач ярармы әйтәм. Ярый инде. Юк, шунап тагын шундый неожиданный момент булды, ләкин ул истә калды. Әйе. Менә кешеләр шикелле булмаган, Әйе, кешеләрнең шикелле булмаган. Икенче төрле булды. Ничек аралашып киттегез, ничек йөреп киттегез? Менә барбер кияүгә чыгарган нинди дә булса бер җөмлә булса да әйтелгәндер бит инде. Миңа кияүгә чыгасыңмы, чыкмыйсыңмы, рөхсәт сорау. Әллә инде хәзерге заманда беләм, кызлар да тәкъдим ясала егетләргә өйләнешергә. Ул ничектер инде үзе гел мәхәббәте турында сөйләп инде, синең белән гомерлеккә яшисем килә дип гел шулай әйтеп торды. Шуннан ничектер үзеннән үзе, менә белмим дә инде онытылган. Мин шундый җүләр гашык булганмынмы соң, белмим инде. Менә шулай үзеннән үзе килеп чыкты. Менә хәзер искә төшерә дә алмыйм ул мизгелне, ничек без менә өйләнешергә булдык. Яратышканбыз, өйләнешергә булганбыз. Ничә ел бергә инде хәзер? 15. 15 ел, субханалла. Тормыш иптәшегез бүгенге көндә махсус операциядә аралашып тору мөмкинлеге бармы? Яшь аралашасызмы? Нәрсә турында сөйләшергә өлгерәсез? Әйе, Аллага шөкер, хәбәрдә көнгә бер тапкыр булса да ул яза, яки шылтырата. Төрле моментлар була инде, аны бер җирдән бер җиргә күчереп йөртәләр. Бүген дә менә шылтыратып әйтте, икенче җиргә күчерәләр дип инде. Шундый уйлар белән йөрисең инде аннары. Еләшәсең икән барсында, менә 1 елдан артык инде аның киткәненә, операциягә. Кеше шушындый халәттә дә яшәргә өйрәнә икән дип аңладым инде менә шу ел дәврендә. Нишләрсең? Менә әйтәсең, тормыш ничек бар, шулай кабул итәргә кирәк дип инде. Менә бу ситуацияны мин берничек тә үзгәртә алмыйм, ничек бар, шулай кабул итеп яшим. Аның шылтырата әйтә, Аллага шөкер барсы яхшы, һәм шуның белән алга таба мин яшим. Әйтәләр бит безнең татарда читтә булган кешегә бер авыр булса, аны көткән кешегә икләтә авыр дип. Миңа шунысы гына була инде, менә барыбер торасың, карыйсың, теге әйтәләр, күп кешеләрнең ирләре шунда инде дип әйтәләр. Ләкин менә минем янәшәмдә булган күп кешеләрнең ирләре янәшәсендә алар тулы гаилә булып, матур итеп яшиләр, үз гаиләләре белән, бәйрәмнәрдә дә бергә, мәсәлән, каядыр балаларын алып барасы булса да, ире белән чиратлашып йөртәләр инде. Ә безнең бүтән җирдә күпсечә мин бер үзем йөртәм бүтән җиргә инде, янәшәләрендә дә гелмин. Менә 9 май бәйрәме җиткәндә, җиңү бәйрәме дип әйтәбез бит инде. Минем кызым инде җиңү бәйрәме дип җиткәч инде, әни җиңү бәйрәме бит инде, җиңү бәйрәме, әтиләр җиңгәннәр бит инде, кайталар инде әтием, минем әтием кайта бит инде дип, менә шундый моментлар гына йөрәккә бәрә инде, балаларга бәйләнгән моментлар инде. Мин әйтәм инде, кызым дип, әле бу икенче җиңү бәйрәме, әле безнең җиңү алда дип әйтәм инде мин аңа. Һәм ничек минем әти кайтмый дип кызым сораштыргалы инде. Улым үскәнрәк
үсә барган саен аңа ничектер ил малай кешеләр алар шулай үз эчендә тоталар микән соң әйтә алмыйм. Ә менә кызым шулай сораштыргалый. Анары менә шундый моментлары бар инде. Теге садикта күбесен я әнисе, я әтисе килеп ала инде. Ә безнең мин алам инде, я әбисе, я бабайы килеп ала. Ул сорый, ничек минем әти килеп алмый. Минем әти килеп алсын инде менә дирәк әйтәм. Кызым сабыр ит инде, әтиңнең эше шундый дип әйтәм инде. Ә менә шундый моментлар була инде үземдә. Теге үземне мин бик жәлләргә яратмыйм, тырышмыйм да. Ләкин ничек мин кешенең сөйгән яры янәшәсендә ничек минем шулай икән дип уйлап куйган вакытлар була. Ләкин менә үзем мин аңа бөтен кеше әйтәм, үзең сайлап алган тормыш. Ну, менә кияүгә чыкканнан бер кеше белми шулай булачагын, шулай бит инде. Менә шулай язгандыр инде, сабыр итеп көтәбез инде, сән сау кайтсыннар. Әйе, яхшыга өметне үзмәскә кирәк. Яхшыга өметләр бирергә кирәк. Без бит инде гел планнар корабыз. Алдагы көнне ничектер күз аллыйбыз. Алия Мөбәрәкова үзенең киләчәктә иҗат юлын ничек күз алдына китерә. Ниндирәк планнар корасың, ниндирәк юнәлештә бармын дип уйлыйсың. Һәм инде бармы синең өчен табу булган темалар иҗатта? Нәрсә турында Алия Мөбәрәкова беркайчан да җырламаячак? Бер кайчанда дигән сүзне гомумән тормышта кулланмаска тырышам. Бу тормышның ничек бурыласын, гомумән белеп булмый. Менә бүгенге тормышымда менә шулай яшәрмен дип, сезнең белән сөйләшеп утырып интервью бирермен дип гомумән уйламаган идем дә. Ләкин тормыш ул менә шулай китереп чыгара. Шуның өчен нидер табу темалар бар дип әйтә алмыйм. Нинди юнәлештә эшләргә менә минем электән инде шундый бер хыялым бар иде. Менә мин татар эстрадасына түгел, чит ил эстрадаларында тыңларга яратам. Һәм мин аеруча менә рус эстрадасын алсам, менә мин Бастыны тыңларга яратам. Басты дигән безнең рэпер бар бит әле. Һәм аның репертуарында шундый җырлар, ул үзе рэп җырлый, ә ниндидер кыз кушымтасын кушылып, матур итеп кушымта җырлый инде. Менә минем үземдә татар эстрадасында шундый стиль кертәсем килгән инде. Һәм менә шулай итеп минем юлым менә минем бер егет белән таныштырды. Без аның белән менә шулай дуэт яздырдык. Зәңгәр күзләрең дигән җыр. Ул аның үзенең язган җыры. Куплетін ул рэп шикеллерәк ул җырлый, кушымтасын инде мин җырлыйм. Шундый фальцет тавыш белән һәм бу бик кызык һәм бик матур эксперимент килеп чыкты минемчә. Һәм шуның өчен без алга таба тагын бер җыр эшләп карарга тырышып карыйбыз. Булып чыгырмы? Ничек булып чыгыр? Әйтә алмыйм ансын. Ләкин менә бу стиль минем күптән татар эстрадасына кертәсе килгән. Чөнки безнең татар эстрадасында нәкъ менә яшьләргә, яшүсмерләргә материал әзрәктер дип уйлыйм мин. Менә өлкәнрәк яшьтәге, урта яшьтәге кешеләргә җырларга биргә менә андый җырлар безнең күп. Ә менә яшьләр өчен алар бар әлбәттә. Ләкин менә шундый стильне эшләп карыйсы килә әле. Бик яхшы син курыкмыйсыңмы менә зәңгәр экраннардан шушындый стиль кертәсе килә, менә шушылай итеп эшлисе килә дип хәзер башка җырчылар ишетеләр дә синнән алдарак яздырып куярлар тагын андый җырлар. Безнең инде язылган җырларыбыз бар. Безгә чыгарасыңа калды, әйеме? Безгә чыгарасыңа калды. Юк, әгәр дә минем аркада бу стиль үсеп китә икән, бу бит инде үзе бер яхшы күренеш шулай бит инде. Ул димәк безнең татар яшьләре дәгән татарча шундый стильдә җырларны тыңлап, татар теле үсәчәк бит инде. Шулай бит минемчә. Чөнки татар күбрәк бит инде яшьләр русча җырлар тыңлыйлар, чөнки ул стильләр аларга күбрәк ошый. Ә менә минемчә менә безнең бу зәңгәр күзләре җыры ул бик күп яшьләрдән шундый кайтавыз тапты. Алар менә аларга ошый, чөнки бу мәхәббәт турында да һәм менә үзенең дер стиле белән аларга якын килде. Һәрберебез хыялларга чумабыз да киләчәк тормышыбызны күз алдыбызга китергән вакытта детальләп күз алдына китерәбез, әйеме? Менә син чыгыш ясарга хыялланган зур сәхнә яисә майдан ниндирәк ул син нинди дип күз алдына китерәсең? Менә телгә алып киткән җырчының да бит инде майданнар, стадионнар җыйган берәбез, әйеме? Менә синең хыялдагы сәхнә майдан нинди? Мин менә шундый зур хыяллар куя торган кеше түгел, белмим, дөрес микән, дөрес түгел микән. Мин ничектер этаплап барам үземнең хыялыма. Һәм инде менә хәзерге вакытта минем өчен татар сәхнәсен, зур татар эстрада сәхнәсен яулау минем өчен максат. Теге хәзерге вакытта 10 меңләп кешеләр җыю минем өчен максат түгел, бәлки тора бара кеше бит инде ничектер кызыксыну белән эшләргә тиеш. Бәлки аннары миңа бу кызык булып китер дә һәм мин бу хыялга да омтылырмын. Хәзергә миңа безнең залларны, Татарстанның залларын җыерга һәм чынлап та кешенең күңелен яуларга менә шундый хыял минем сәхнәгә килгәндә. Җырларың да бар, клипларың да, язмалар да күбәйме, хайран җыелгандыр инде, материалды битәсе килә. Камерага эшләү стресмы синең өчен?
Юк. Әллә инде киресенчә кәеф бирә булса. Юк, ул миңа кайф бирә. Мин яратам камерага эшләргә. Ничектер менә бу минем көтеп алынган тормышымның бер мизгеледер дип уйлыйм инде. Этабы, чөнки мин яратам камерага эшләргә, клиплар төшерергә дә, үзем дә ничектер монтаждан катнашам, мин үзем гел карап, менә булай эшләсе дип кысылып әйтеп утырам инде. Кемдер аны яратып бетер инде, ләкин мин менә яратам шулай төшерү эшләрендә, монтаж эшләрендә яратам. Камерага эшләргә бер ничек тә стресс түгел. Депрессияга еш биреләсеңме һәм күңел төшенкелегенә бирелгән чакларда ничегрәк тартып аласың үзеңне шул чокырда? Ну, депрессиялар булгалы инде ул, бөтенебезнең дә булгалы. Ләкин мин зок депрессияларда утырмаска тырышам инде, чөнки тормыш алга бара. Мине күбрәк инде шул мин ике бала әнисе һәм алар минем икесе дә минем кулымда хәзерге көндә. Балалар ирек бирмидер менә алсай. Мин теге авырта башласам да, я Ходаем сәламәтлек кенә бир, ике балам кулымда дип, минем ничектер мине хәзерге вакытта өстерәп баручы иң көчле көч ул ике шушы сабыем минем. Мин алар өчен яшим дисәм дә була инде. Аларны иң беренче чиратта аякка басырыр өчен. Һәм инде депрессиядан ничек мин чыгам, мин үземә йөрәккә якын булган кешеләр белән аралашырга тырышам инде. Башка кешеләр белән аралашып, аларның тормышлары турында белеп, шулай аларның тарихлары белән сөйләшеп, шулай онытылып китәм. Җырлар тыңлыйм, музыка булыша инде әлбәттә. Аннары ниндидер дугалар барыбер булыша инде, күңелне тынычландыра. Диндә бит һәрбер кеше үзенчә индер чагылыш таба. Менә минем өчен дин ул күңелне тынычландыручы шундый бер инструмент. Шуның өчен дугалар да укыйм. Аннары инде ничектер үзем генә булырга тырышам. Башкаларга минем депрессия күчмәсен өчен. Менә шундый усуллар күп инде аның. Ләкин зак утырырга ярамый депрессиядә, бер качан да ярамый. Мине яратам дисәң, беләсен әмма мәхәббәтнең нинди икәнен. Шашып утлар оралы кебек йөрәкләргә үтеп кергәнем. Йөрәкләргә үтеп кергәнем. Безнең тапшыруыбызның исеме дә күңел күге. Шуңа күрә бераз гына синең күңелеңә үтеп керәсе килә һәм чираттагы сорау мондыйрак. Күңелеңә уелып калган иң кыйммәтле хатирәне исеңә төшерә аласыңмы менә бүгенге мизгелдә? Менә гел менә шушында ул дип әйтерлек, менә мин онытмыйм, минем өчен бик җылы хатирәләр биреп тора торган, минем күңелемне җылытучы хатирә дип нинди хатирәне әйтә аласың? Ну, менә хәзерге тормышны алсаң инде, ул безнең әтиебез 1 ел буе диярлек кайтмаган иде ул. Без аны 1 ел диярлек күрмәгән идек. Нәре июль аенда менә ул отпускка кайтты инде. Ул машинада кайттылар алар һәм менә без төне буе йокламыйча иртәнге 4-кә хәлле аның кайтып җиткәнен көттек инде. Ул таң атадыр инде, аның кайтып җиткәнен мин һәм анда күз алдында ул машинаның борылып урам башыннан кергәнен. Аны балалар йөгерделәр инде, алар анда күз яшьләре дә булды. Шунда мин теге балаларның ничек әтиләрен шундый кат итеп яратуларын, сагынуларын күрдем инде. Менә бу чынлап та теге булай яшисең ияләнгәннәр шикелле инде, әтиләр еракта булуга дагын. Ләкин менә алар шундый җылап кочаклап алдылар, мин үземдәген күз яшьләр. Мин сирәк елыйм, ләкин бу мизгелдә мин дә үземнең күз яшьләрен тотып тора алмадым. Менә шул мизгел инде шундый күрешү мизгелләре, ешрак булсын инде алар күрешү мизгелләре. Әлбәттә. Амин дип әйтәбез, әлеге очракта, яме? Амин шулай булсын. Амин. Россиядә гына түгел, дөнья буенча карасак та, комплекслар дигән төшенчә бар. Дөнья күләм популярлык казанган шәхесләр дә моннан орынмаган икәне билгеле тарихта. Кемдер буеннан канәгать түгел, кемдер аякларыннан, кемдер борыннан, кемдер ияктән, кемдер иреннән, яме?
Алия Мөбәрәкованың комплекслары бармы? Алар нидән гыйбарәт һәм комплекслар белән ничек көрәшергә? Бар инде ганча булмасын. Алар менә күбесе балачактан килә торган комплекслар дип уйлыйм, чөнки менә хәзер инде мин теге үземнең ниндидер фикерем, үземнең ниндидер акылым булгач, мин ул комплексларны тиз куып җибәрәм. Ләкин менә балачакта кирип калган комплекслар менә чыкмыйлар алар. Берсен әйтә аласыңмы? Берсен әйтәм, менә мин гомер буе ябыгам. Беләсең, гомер буе ябыгам мин. Менә миңа бит бер кеше дә балачакны әйтмәйде, син Алия, тоза сиңа ябырга кирәк. Бер кеше әйтмәйде. Белмим каян килгән ул, менә ул балачакта мин үземнең истәмне, мин гел ябыгам, мин бүгенге көнгәчә ябыгам. Менә белмим, мин 50 килограммга калгач тагын мин үземне барыбер мин тоза дип йөридем. Менә мин шул вакытны аңладым инде, бу минем инде тышкы халәтендә түгел, бу минем башымдагы булган әзрәк комплекслар инде. Буларны белмим, ничек чыгарып бетер булмый баштан. Шул вакытта мин үзем әйтәм инде, менә бүтән кеше ябык булса да, бүтән кеше бер төрле булса да бит ул кызык түгел. Менә хәзерге дөнья, ул бит шулай бүтән кеше ничектер бер төрле була башлады. Ул бит алай бит тоже матур түгел бит инде алай, кызык түгел, шулай бит инде ничектер һәрберебезнең үзебезнең табигатьтән бирелгән матурлыгыбыз бар. Ләкин менә карап торасың да инде, шул социаль челтәрләргә кирип китсәң инде, карыйсың да ахитеп куясың инде. Миңа лучше өйдән чыкмаска дип. Менә шушындай комплексларым була торып, мин үземне чын күңелдән яратам дип әйтә аласыңмы? Яратам. Үзеңне яратмасаң, барыбер бүтән кеше дә үзен ярата инде. Яратырга кирәк үзеңне. Үзеңне яратмасаң, чын күңелдән син башкаларын да рәхәтләнеп чын күңелдән ярата алмыйсыңдыр дип уйлыйм мин. Чөнки үзеңне яратып, син бу мәхәббәтне башкаларга да таратасың. Шуның өчен үземне яратып, мин үзем бәхетле булырга тырышам һәм бу бәхетне таратам кешеләргә дә. Менә шулай. Нәрсә бирә хатын кызга үзен үзе ярату? Менә башкаларны да яратырга мөмкинчелек ача дибез. Көч бирә, миңа көч бирә үземне ярату. Комплексларыма карамастан барыбер мин эшлим, җырларны да яздырам, сәхнәгә дә чыгам, клипларда төшерәм, һаман нәрсәдер уйлап чыгарам. Көч бирә ул. Чынлап та үзеңне яратырга кирәк. Тылсымлы көчкә ия булган, шундый бер кристалл барга килсә, менә дөреслекне ачып бирергә сәләтле булган. Алия Мөбәрәкова ниндирәк дөреслекне белергә теләр иде микән бүгенге дөньяда бераз гына фантазияларга да чумып алыйк әле. Дөреслекне белергә теләр идем. Нинди дөреслекне белергә теләр идең син? Белмим, беләсе килгән. Бөтен әйберне белеп барасың инде, ул ничектер тора бара. Белмим дә. Әле ачарга куркытыр идеме бу дөреслекне сиңа? Чынлап та менә дөреслек әйтәләр бит әле горькая правда или сладкая ложь дип әйтәләр бит әле. Менә бөтен кеше дә дөреслеккә әзер булып бетә алмый. Шуның өчен дә мин үземдә менә ничек бара тормыш, ничек ул миңа үзенең бүләкләрен тәкъдим итә, мин шулай алып барырга риза, ләкин алдан белсәң, ниндидер нәрсәне ачып куйсаң, аннары чынлап та аның белән бетә яшәргә кирәк. Әлбәттә. Үзеңне бута, үзеңне тагын да күбрәк күпертеп ул уйларны буталып бетерергә дә мөмкин. Мин үзем шәхсән әлеге мөмкинчелекне куллану ягында син дә шундый фикер әйттең, без бер төрле уйлыйбыз булып чыга. Алия, 5 топ җырчы һәм 5 топ җыр бүгенге көндәге. Ярый, татар эстрадасында, рус эстрадасында, чит ил эстрадасында. Мин үзем гомумән дөнья күләм музыканы тыңларга яратам. Татар эстрадасы белән генә түгел инде. Ул шуңа да минем җырларда төрле стильдә килеп чыгадыр да инде. Чөнки менә мин дөнья күләм эстрад музыкадан башласаң, дөнья күләм музыкада башласаң, ул иң беренче мин яратып тыңлаучы җырчым ул Бейонсе. Аның җырларын тыңларга яратам мин. Аннары The Weeknd дигән группа бар инде. Аларны бик яратам инде. Алар бик дөнья күләм бик популяр. Аларның җырлары да инде үзләренең стильләре бар минем өчен. Аннары менә рус эстрадасына килгәндә ул Баста инде, рэп мин әйткәнчә. Бастаның көй түгел, аның сүзләре белән ала. Мәгънәсе ала. Анда бит әле уйлап бетерергә дә язарга да кирәк. Менә ул шундый талант. Мин дә шулай язарга иренәсе килер иде дигән хисләр, уйлар бар минем. Аннары менә Зиверт дигән җырчы бар. Аның җырларын үзем дә җырлыйм. Рус банкетлары алып барганда мәсәлән инде. Һәм аның Алия, 4 җырчыны башка өчен санадың. Без 5 дидек әйме? Берәр татар җырчысы керәм юкмы әле 5-леккә дип уйлап күңелдән генә елмаеп утырам. Мин еш аның турында әйтәм инде, ул минем өчен шундый мин аны бик яратып карыйм, бер концертында калдырмыйм. Менә мин 2 ел инде Татарстанда яшим, мин аның барлык концертларына да йөрим. Хәтта ул була икән ул концертта барам. Ул Эльмира Калимуллина. Мин аның иҗатын бик яратам. Аларның Эльмир Низамов белән булган тандемнарын бик яратам, җырларын яратам. Менә
татар эстрадасында Эльмира Калимуллина минем өчен. Шәп, биш җыр әйдәгез. Биш җыр. Менә синең көндәлек плейлистта яңгыр торган җырлар рәтендә нинди җырлар бишәү? Әйдәгез, менә Эльмира Калимуллинаның җырларын мин тыңларга яратам. Ул иң беренче мин сине Ходайдан сорадым дигән җыры, инде ары Аксылу дигән җыры бар аның. Ул шундый Аксылу җыры, ул шундый мәхәббәт турында, шундый мотор итеп, шундый нечкә итеп җырлана торган җыр. Мен аның бик сүзләрен дә яратам, киен дә яратам. Аннары Бастының мәсәлән җырларына килгәндә инде ул Сансары җыры инде иң популяр җырларның берсе. Зивертның дагын күп җырларын тыңларга яратам. Белмим, менә Илсәр Бәдретдиновның җырларын тыңлыйм мин көндәлек дәверендә инде. Һәм инде үзебезнең менә бу ахырга чыгарган Зәңгәр күзләрең дигән җырны мин көнгә бер-ике тапкыр тыңлыйм. Ул миңа ничектер ошый, менә ул минем күптәнге хыялымны чынга аштырган җыр дип уйлыйм да, мин аны тыңларга яратам. Радиода булса дагы куйсалар да мин аны бик яратып тыңлыйм. Син үзең бит көйләр дә язасың, сүзләр дә язасың. Кайсы вакытта киләсең Илһам? Әйдәгез әле ул турыда сөйләшеп китик. Тамашачыларга да кызык булыр. Ял иткән вакытта киләме? Көйләр ничек килә? Сүзләр ничек килә? Кайлардан илһам аласың син? Күбрәк менә шундый индир эмоциональный күтәренке күңел булганда килә ул сүзләре дә, көйләре дә. Беренче күбрәк сүзләре килә ничектер инде. Төрле ситуациялар килеп чыга һәм ничектер нидер сүзләр алар гел кабатланып бириләр. Яисә менә мин кайдыр ашыкканда, за рулем машинада кайдыр барганда, Кукмара белән Казан арасын яшерим, менә шундый вакытларда туа. Тыңлыйсың тагын ничектер менә уйлар килә, языла шулай җырлар. Газизлеген туган якның, аңладым читкә киткәч, сагынудан саргаюдан, күңелләрем өзелгәч. Кузмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры, шунда эзләп табарга. Күз алдына китерик, шундый ситуация. Мин өйләнергә җыендым ди. Чынлап, что ли? Юк, әлегә Кайчан? әлегә фантазия гына. Әйеме, күз алдына китерәбез, шундый ситуация. Мин өйләнергә җыендым ди һәм алып барыш эзли башладым да, тап булдым сиңа. Һәм әйтәм, Алия, туйны алып бара кирәк. Киләсеңме? Һәм инде уйлый башлыйм эштән генә. Так, нәрсәсе өчен мин Алияның алып баруын телим. Син миңа нәрсә дип җавап бирәсең? Нинди сыйфатларың өчен мин сине алып баручы итеп чакырга тиешмен? Алып баручы ул чын мәгънәсендә ничектер туйның психологы шикеллерәк булырга тиеш димез. Чөнки ул сиңа туйга әзерләнгәндә дә ул сиңа ярдәм итә үзенең киңәшләре белән. Һәм инде туй дәверендә дә сез ничектер бер дулкында булырга тиеш. Ул синең туйны ничек күрәсе килгәнеңне аңларга тиеш. Һәм беренче күрешүдә үк нинди булырга тиеш ул дип сезнең туйыгыз ничек күз алдына китерәсез дип мин сорыйм. Чөнки һәрбер кәләшнең ул үзенең барыбер нидер хыяллары була. Үзенең күз аллавы бар. Ул нәрсә булырга тиеш, нәрсә булмаска тиеш дип ул сиңа ясап бирә, әйтеп бирә. Һәм инде шуннан мин чынлап та дөресен әйтәм, мин туры киләме сезгә, туры килмимме? Мәҗлесләрне әзрәк бүлгәли башладым, кайсылары менә минем күңелгә ята, мин алып бара алам чын күңелдән һәм ул минем эшем. Кайберләре менә миңа туры килми, мин беренче очрашуда да тыңлап утыргач әйтергә мөмкинмен. Гафу итегез, ләкин сезгә бәлки тагын берәр кеше белән очрашып карарга кирәк дип менә мин үзем шулай дип әйтәм. Тамада эшенә өйрәтә торган укыйклар юк бездә. Син әлеге өлкәгә ниндирәк багаж белән килдең һәм инде менә көннәдән бер көнне әле яңа гына шушы өлкәгә кирип баручы, алып баручы килеп, Алия, өйрәтегез әле мине шушы һөнәргә дисә, өйрәтә аласыңмы яшь алып баручыларны? Өйрәтә аламдыр инде, нидер үзенең багаж бар инде, барыбер өйрәтергә була, ләкин һәрбер алып баручының үзенең бары стиле бар. Һәм мин кайбер банкетларга хәзер теге җырчы буларак та барам, һәм барыбер алып баручының анализлап утырасың инде. Мин булай итмәс идем, менә миңа булай ошамас иде дип. Әлбәттә, миңа берәр кеше ярдәм сорап, совет сорап килсә, булышам әлбәттә. Багаж ул елдан ел үзе җыела инде.
Bütün kişide bilip kilmeydir indi, ama bir gün eşke de o indi tecrübe işli. Әйе, ул чынлап та хәзерге вакытта бар бит ул Мәскәүдә дәген күп кенә менә шундый ведущийлар алар алып баручылар алар укыталар. Мин инде менә хәзер күбесен карап барам һәм кайсынадыр барасым килә инде. Әзрәк тәҗрибә алырга, чөнки менә минем стиль белән аларның стильләре охшаш һәм мин алардан нәрсәдер алырга мөмкин. Шуның өчен менә хыяллар бар әзрәк алардан белем алып укып кайтырга. Банкетта кемнәр генә очрамый да, кемнәр белән генә аралашырга туры килми, барып эшли башламыйча белеп бетермисең, кемнең нәрсәгә сәләтле икәнен, хәтта нинди кунакның, әтияннәрнең, кудактагыларның, яшьләрнең кызыклы хәлләргә тарыганың бармы? Бармы истә калган белән шундый тамашачылар белән бүлешерлек хәл, вакыйга? Быелны булды ул. Мин туйга әзерләнер алдыннан гел яшәдән сорыйм, әзрәк кунакларыгыз турында да язып җибәрегез, фотографиясын җибәрегез дип сорыйм инде. Бу туйда ничектер кәләш ягыннан бөтен нәрсәне язып җибәрделәр, кияү ягыннан бик әз генә яздылар инде. Һәм шул мәҗлес бара инде, теге бик җиңел мәҗлес дип әйтмәс идем инде. Син үзең дә беләсең, алып баручы буларак инде төрле мәҗлесләр була. Ләкин шундый бер актив кунак бар иде. Ул бөтен җирдә җырлый, уйный, сөйли. Мин дә тегене син дә дим, сез дә дим, моны рәхәтләнеп бим аның белән җырлыйм. Сөйлә төрле чәчләшкәнмендер инде. Анары шулай бик күңелле булды, бик күңелле кунак булды ул шундый. Рәхәт булды миңа аның белән, җиңел булды ул миңа. Мин мәҗлес ахырында аңа рәхмәт әйттем. Рәхмәт сезгә, сез мине прям шундый поддержать иттегез бүген дип инде. Анары инде шулай мәҗлес бетте, кияү миңа шалтырата инде әйтә. Алия, рәхмәт, безгә мәҗлес бик ошады, министрга да барысы ошады диде. Мин әйтәм, сез нәрсә миннән көләсезме, инде министр. Менә шул кунак, сез кич буе аның белән бәйрәм иткән, ул министр диде. Кайсы министр икән әйтеп тормыйк? Әйтеп тормыйк. Мин аннары интернетка кердем дә, ачып карадым да, шок катып 1 сәгать менә анда аппаратура җыйганчы, мин 1 сәгать шоке утырдым инде. Чынлап та ул министр булып чыкты, ләкин ул чынлап та ял итәргә килгән дип аңладым инде. Менә без аның белән шундый рәхәтләнеп ял иттек. Нәрсәдер әйткәнмен микән дип искә төшереп утырдым әле. Алай ят сүзләр әйтмәдем буга инде. Бик күңелле генә ял иттек без. Гадәттә зур түрәләр алар рәхәтләнеп иркенәеп, шундый матур итеп ял итәләр. Әйеме? Мин яшәдән сорыйм үзем дә. Бармы сезнең кунаклар арасында кичкенә генә бер фирмада кичкенә генә бер бүлек җитәкчесе булган начальник? Менә андыйлар үзләрен инде бик эре тотып утырырга яраталар гадәттә. Алия, иртәгә иртә белән йоклан уянган вакытта берәр нинди һөнәргә яисә берәр нинди сәләткә ия булу мөмкинлеге булса, син нинди шөгыльне, сәләтне, һөнәрне сайлар идең? Сәләтне сайлар идем мин. Менә эштә гел үзеңнең күңелеңнең күгендә, түрендә үзеңне гел мин бәхетле дип хис итеп яшәү, хисен сайлар идем мин. Чөнки үзеңне гел дә бәхетле итеп хис итеп яшәү, ул бик авыр, бик күп вакыйгалар моңа тәэсир итә. Һәм менә күз алдында булган бәхетнең дә кадерен белми башлыйсың. Шуның өчен менә булганының Аллага шөкер мин бәхетле дип яшисе килә мин. Алия, бик зур рәхмәт. Бик кызыклы әңгәмә өчен. Инде үзем дә, тамашачылар да миңа калса, синең җавапларыңнан үзләренә нинди булса сабак ала алганнардыр бүгенге кичебездә, бүгенге тапшыруыбызда. Алга таба да уңышлар теләп калабыз. Һәм инде күбрәк җырлар чыгарырга, иҗат итәргә, шушы иҗат дөньясында иҗат казанында кайнарга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән әлегә саубуллашабыз. Алия әйтмешли, барыбыз да үзебезне бәхетле хис итеп яшәсәк иде. Киләсе очрашуларга кадәр.